Сәлем дуслар, сезнең экраннарда ТМТV каналының мөһим музыкаль бейекле хит парады һәм мин Ранил Нуриев. Бүген без хит парадта катнашучы резидентларыбызның йорт хайваннарына карашларын белергә булдык. Һәм тапшыру барышында нәкъ менә шул темага да сөйләшербез. Кайсы җырчының өендә йорт хайваннары бар, ә кем моңа бөтенләй дә каршы? Алдагы минутларда барысын да белербез. Шулай итеп, башлыйк дуслар. Гәттәгечә хит парадыбызның бу өлешендә без бер резидентыбыз белән сау булашабыз. Бүген музыкаль биеклекне Ришат Фазли Әхмәтов калдырып китә. Ул үзенең популяр җыры белән бик күпләрнең күңелен яулады. Шулай да, тапшырубызның кагыйдәләре буенча сезнең тавышыгыз җитеп бетмәгән җырчы безнең хит парадтан төшеп кала. Ә хәзер сүзне Ришатка бирик һәм аның җырын тыңлыйк. Бакчаларда мин йөрим, сиңа чәчәкләр эзлим. Бак чәчәк аткан шымыр, шау чәчәктә ак сирин. Ак шымырта ак сирин, кайсын мин сиңа бирим. Ак шымырта ак сирингә, мин гашык булып йөрим. Ак шымырта ак сирин, кайсын мин сиңа бирим. Ак шымырта ак сирингә, мин гашык булып йөрим. Дуслар, без бергә музыкаль биеклек хит парадына популяр җырлар туплап киләбез. Һәм бары тик танылган җырчылар безнең хит парадта көрәшә. Бүген музыкаль биеклеккә премьера булып, хөрмәтле җырчыбыз, Мәскәүдә яшәп, матур җырларын иҗат итүче Халидә Бигичева аяк баса. Астында таллар бар, талыда яфрак миндә сагыну, сездән инде хәлләр бар. Талыда яфрак миндә сагыну, сездән инде хәлләр бар. Тау астында салкын чишмә Төшә уллакка, сагынуларым әйтер идем, җилдә исми ул якка. Сагынуларым әйтер идем, җилдә исми ул якка. Биек тауның башларында ялгыз үскән картнарат, карала бар кайгыларым, җырласам шуңа карап. Карала бар кайгыларым, җырласам шуңа карап. Алмалар үзәр идемле, баулар үзәр идем, яныма сабу йөрәккәем, сагынуга түзәр идем. Яныма сабу йөрәккәем, сагынуга түзәр идем. Салкын чишмә буйларында атлар эчерсәң иде, туган үскән илләреңдә гомер кичерсәң иде. Туган үскән илләреңдә гомер кичерсәң иде. Бездә биек таулар барлар, тау астында таллар бар. Талыда яфрак миндә сагыну, сездән инде хәлләр бар. Талыда яфрак миндә сагыну,
Sizden indi heller var Balıda yaprak minde sağınıp Sizden indi heller var Balıda yaprak minde sağınıp Sizden indi heller var Хит парадыбызның 9-нчы орынында бүген Лилия Гыймаддинова. Җырчы кичкенә вакытта әти-әнисеннән песи алларын сораган. Һәм Лилияның теләге чынга ашкан. Тик менә бүләк иткән песинең генә характер начар, усал булган. Шуңа күрә дә бүгенге көндә Лилия өендә йорт хайваннары булуын теләми. Хәзер инде аның үзенең кичкенә улы эт сораса да, Лилия улының теләген чынга ашарга ашыкмый. Чөнки әлеге этне аның үзенә карага туры килүен Лилия Гыймаддинова бик шәп аңлый. Яратканда жан атканда бары дөньяда түгәрәк күңелләр канатланып оша гүя язгы күбәрәк Яратканда жан атканда күңелләр чәчәк ата кызарып кояш батада Елмайып таңнар ата Яратканда Дөнья матур яратканда Дөнья киң, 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 киң Бара кышлар безгә тиң Яратканда Дөнья матур яратканда Дөнья киң, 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 киң Барлы булыйк синдә Яратканда жан атканда Ашкыны тыра йөрәк Ашкын ушан яшь йөрәккә Тик тиңе генә кирәк Яратканда жан атканда Күңелләр чәчәк ата Кызарып кояш батада Елмайып таңнар ата Яратканда Дөнья матур яратканда Дөнья киң, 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 киң Бара кышлар безгә тиң Яратканда Дөнья матур яратканда Дөнья киң, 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 киң Барлы булыйк синдә Яратканда Дөнья матур яратканда Дөнья киң, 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 киң Бара кышлар безгә тиң Яратканда Дөнья матур яратканда Дөнья киң, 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 киң Барлы булыйк синдә Яратканда Дөнья матур яратканда Дөнья киң, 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 киң Бара кышлар безгә тиң Яратканда Дөнья матур яратканда
Ренат Рахматуллин йорт хайваннары дигәч, үгез, бызау һәм тавыкны күз аллады. Ул аларны чын-чынлап файдасы булган һәм кешеләр өчен кирәкле дип атый. Йортта эт асраган кешеләрне Ренат әфәнде бер дә аңламый. Йорт сакчысы буларак урамда тотсалар бер хәл, бызау кадәр этнең хуҗалары белән бер фатирда торуын кирәк дип санамый җырчы. Sihirli әкияттен келген яшьлегім язып, күңелімдә минем хаман сиңа булган бар назым. Тормыш юлы сикелтәле, сынаулары күп аның, синең көчле мәхәббәтең көч бирә миңа җаным. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Сасыюң белән минем атадыр бәхет таңым, син сөеклем бар чагында миңа ни кирәк тагын. Яшигәле сөю белән үзеңнең кадрен белеп, һәр адымда безне диям, көтсен бәхетсез көн. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Шакыр әле син мине, чыгам синең юлларга, сиңа булган хисләремне салырмын мин җырларга. Хыянәт ялганнан башка яшәп тә була иркәм, күңелемне шатлык били, бердән берем сине дисәм. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга.
Хит парадыбызның 7-нче баскычында урнашкан сөйкемле Мәликә песиләрне һәм этләрне бик ярата. Аның фикеренчә, алар белән рәхәтләнеп ял итеп, күңелле вакыт уздырып була. Мәликә шулай ук песиләрнең кешеләргә психологик яктан дәва китерә алуына да ышана икән. Ләкин җырчы хайваннарга уенчык итеп карамауларын үтенә. Бүген алдың, иртәгә урамга чыгарып ташлый торган әйбер түгел алар дип уртаклашты Мәликә. Yaratуан бар канатлар бирде, сихри көчләр табып очаман. Йөрәгемнән чыккан атлар белән яктым тәүгә сөю учаган. Тик яратуың диңгез дулкынындай, учагымнан очкан ялкыннардай. Ул күтәрелә җаным түренә, һәм яңа җырым туа күңелдән. Тик яратуың диңгез дулкынындай, учагымнан очкан ялкыннардай. Ул күтәрелә җаным түренә, һәм яңа җырым туа күңелдән. Яратуан матур җырын булып, бар дөньяга шаулый тарала. Учагымда янам төннәр буе, ирекләнеп торам таңнарда. Яратуан бар канатлар бирде, сихри көчләр табып очаман. Йөрәгемнән чыккан атлар белән яктым тәүгә сөю учагын. Тик яратуың диңгез дулкынындай, учагымнан очкан ялкыннардай. Ул күтәрелә җаным түренә, һәм яңа җырым туа күңелдән. Тик яратуың диңгез дулкынындай, учагымнан очкан ялкыннардай. Ул күтәрелә җаным түренә, һәм яңа җырым туа күңелдән. Гөлләр булып ятар идем, юлларыңа төшәлеп. Күзләреңә бер карасам, кала җаным бушанып. Сөйдем сине, син дә мине, сөяреңә ышанып. Әлдә сөям, әлдә сөям, әлдә сөям шашынып. Кешереп сине, җаным. Тик яратуың диңгез дулкынындай, учагымнан
Музыкаль бейеклекнең 7нче баскычында җырчы Мәликә булды һәм без хит парадыбызны алга таба дәвам итәбез. 6нчы урында бүген Ләйсән Мәхмүтова. Ләйсән кичкенә вакытта әтиәнисеннән көчек сораган, ләкин аңа Ислам апа белән Хәлил абый үскәч алырсың дигән җавап кайтара торган булганнар. Хәзер исә үзеннән эт сораган майларына Ләйсән дә шул ук сүзләрне кабатлый икән. Моңа карамастан җырчының попугайлары булган, ә бүген исә аларның гаиләсендә ташбакалар яши. Düşlerine girsem aşılama, bek sağındım seni canım desem, kışağıma alıp seni kabat, koynar hisler bilen bir öpsem. Düşlerine girsem aşılama, min bit seni canım bek sağınam, ıskelene yürek ılta almay, suyutlarında min yanar. Oh, düşlerine girsem aşılama, min bit seni canım bek sağınam, ıskelene yürek ılta almay, suyutlarında min yanar. Düşlerine girsem aşılama, bek sağındım seni canım desem, ikevgine bilgen sokmaklardan eğlenikçi tağı bir desem. Düşlerine girsem aşılama, min bit seni canım bek sağınam, ızgalana yürek ılta almay, suyutlarında min yanar. Oh, düşlerine girsem aşılama, min bit seni canım bek sağınam, ızgalana yürek ılta almay, suyutlarında min yanar. Düşlerine gülmem aşılanma, bugün yanlarına üzüm barırmın, kullarını alıp kullarıma, yüreğini hutka salırmın. Düşlerine girsem aşılanma, min bit seni canım bek sağınam, ızgalana yürek ılta almay, suyutlarında min yanar. Oh, düşlerine girsem aşılanma, min bit seni canım bek sağınam, ızgalana yürek ılta almay, suyutlarında min Илдар Әхмәтов фикеренчә, бер фатирда йылан, юлбарыс кебек хайваннар белән яшәү акылсызлык. Ни генә димәсеннәр, алар йырткыч хайваннар. Хәтта эт тә үз хуҗасына ташланырга мөмкин. Ә кыргый хайваннарның бу канында була дип фикерен җиткерде Илдар. Ишеткән булсагыз, бер ханымны ничә еллар буе үстергән буар йыланы ашый язган. Фаҗигадан аны бары тик ветеринар гына коткарып кала алган. Менә шулай, дуслар, йорт хайваны алырга теләсәгез, аны бик зур игътибар белән сайлап алыгыз.
Сүйүүмнү излеп юлга чыктым. Мен басмаган сукмак калмады. Көп жерлерге алып барды юллар. Бары сиңа алып бармады. Барган сайын узун аябара. Көппе юлларыңды урадым. Барып жетмес юллар болмайды дейлер. Сиңа барып жетіп болмады. Барган сайын узун аябара. Көппе юлларыңды урадым. Барып жетмес юллар болмайды дейлер. Сиңа барып жетіп болмады. Кетер юллар тез ашылған еді. Кері қайтыр юлны тапмадым. Сиңа таба қаршы келген шақта сен қол сілтеп артқа атладың. Барған сайын ізін аябара. Көпме юлларыңды урадым. Барып жетмес юллар болмайды дейлер. Сиңа барып жетіп болмады. Барған сайын ізін аябара. Көпме юлларыңды урадым. Барып жетмес юллар болмайды дейлер. Сиңа барып жетіп болмады. Сиңа барған юлда гел қаршылық. Қызыл отлар яна һәр вакыт. Язмыш аты сенің тукталышны. Узып китә болмый туктатып. Барған сайын ызын аябара. Көпме юлларыңды урадым. Барып жетмес юллар болмайды дейлер. Сиңа барып жетіп болмады. Yollar bolmaydı deyler. Sina barıp жетіп болмады. Барып жетмес yollar болmaydı deyler. Sina барып жетіп болмады. Гүлназ Батталовалар гаиләсендә песи, эт, попугайларны бик яраталар. Кечкенә чакта кызның песие булган. Гүлназ фикеренчә, кечкенәдән үк йорт хайваннары булган балалар мөстәкыйль тормыш алып барга өйрәнә. Ләкин хәзер Гүлназның песиләргә аллергия. Шуңа күрә ул үзенә дус итеп Буси исемле той терьер сайлаган. Җырчының социаль челтәрләреннән күренгәнчә, Буси үз хуҗасы кебек үк матур киемнәр киергә ярата икән. Sular aksa, söndürüp uşakны basarma. Belki esse yakınlardan Jelip arday көкке ұшарma. Саналарға толы дүния, өз мақсатыңа сен туғры қал. Алда юл ауыр болса да, башқаны сайларға ашықма. Икеленген шақта барып бара, яңатаңдар ата бар, ізлерді яздырта. Мирас бола қалған ата бабағай, балам барысы
сав жир булар дава. Жил белән мәхәббәт тарала. Су яккан туфрак һәм һава. Һәр вакыт янәшә булалар. Могҗизага тулы дөнья. Өмөтемне үрә хыяга. Алда юл авыр булса да, башканы сайларга ашыгыма. Икеләнгән чакта борылып кара. Яңа таңнар ата барыр эзләрне яктырта. Мирас булып калган ата бабадай. Балам барысы юлдан без атлыйбыз алга таба. Икеләнгән чакта борылып кара. Яңа таңнар ата барыр эзләрне яктырта. Мирас булып калган ата бабадай. Балам барысы юлдан без атлыйбыз алга. Даридей, дараридей, да. Даридей, даридей, дараридей, да. Могҗизага тулы дөнья. Өмөтемне үрә хыяга. Алда юл авыр булса да, башканы сайларга ашыгыма. Икеләнгән чакта борылып кара. Яңа таңнар ата барыр эзләрне яктырта. Мирас булып калган ата бабадай. Балам барысы юлдан без атлыйбыз алга. Кемнеңдер өендә йорт хайваннары бар, ә кемдер аны үзендә булдыру хыялы белән яши. Хит-парадыбызның көчле эшлеген ачып җибәрүче Лия Шамсина кечкенә песи турында хыяллана. Өйдә сирәк булу сәбәпле Лия һәм аның гаиләсе әлегә песи алырга җыенмый. Шулай да, дуслар, Лиягә бүләк ясыйсыгыз килсә, нишләргә кирәклеген беләсез. Әлегә җырчының үзен тыңлап китик. Яна мин җыры белән экраннарда Лия Шамсина. Тавышын ерек, назылы миңа, нурлы кояш, күзләрең өлешемә тигән көмеш болдай татлы сүзләрең. Сине уйлыйм мин, көмешем бит син, бәгырем син, бәгырем. Бергә булыйк, сине уйлап, янам мин, сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, янам мин. Хыялымда, жан коемда, теләктә сөюемне югалтмамын
Азалия Зиннәт гаиләсендә 8 килограммлы Бонни исемле британ мәчесе яши. Ул безнең гаилә әгъзасы кебек. Без аны бик яратабыз дип сөйләде Азалия. Гаиләдә хәтта Боннины юындыру, урамга алып чыгу һәм аның белән уйнау кебек вазифалар да бар. Азалия шулай ук песиләренең сөйләшергә һәм хуҗалары белән аңлашырга да өйрәнеп килүен җиткерде. Азалия башкарында елмаю балкысын йөзләрдә җыры бүген 2нче урында. Шатланган шакларда йөрәк җырга тула, күңел коштай оча күкләргә, шаярасы килә, елмаясы килә, һәр көнгә, һәр көнгә, һәр көнгә. И гүзәл дөньясы, и матур дөньясы, елмаеп яшик әле җирдә. Күкләр тыныштырсын, тормышлар мул булсын, елмаю балкысын йөзләрдә. Дуслар белән атлыйк тормыш юлларыннан, алда көндә якты киләчәк. Ачулар сакламый, матур итеп яшик бергәләп, бергәләп, бергәләп. И гүзәл дөньясы, и матур дөньясы, елмаеп яшик әле җирдә. Күкләр тыныштырсын, тормышлар мул булсын, елмаю балкысын йөзләрдә. Елмаеп уянсаң, болытлы көннәрдә, аязып киткәндәй тоелыр. Чын ихлас елмаю, салкын йөрәкнемдә җылытыр, җылытыр, җылытыр. И гүзәл дөньясы, и матур дөньясы, елмаеп яшик әле җирдә. Елмаеп яшик җирдә. Күкләр тыныштырсын, тормышлар мул булсын, елмаю балкысын йөзләрдә. Елмаю балкысын йөзләрдә. Тагын бер кат исегезгә төшерәм, дуслар. Пирамида күңел ачу залында 15 апрель көнне татар эстрадасының иң текә җырчыларын һәм популяр хитлар туплаган грандиоз чара TMTV премияләрен тапшыру тантанасы узачак. Сез бу көнне безнең белән булырга тиеш. Безнең белән күңел ачып, әлеге вакыйганың шаһиты буласыгыз килсә, билетлар алырга ашыгыз. Әлеге музыкаль биеклек хит парадының абсолют җиңүчесе Зәйнәп Фәрхетдинованы тыңлыйбыз.
байлык белән түгел, ул бәхетле кырылса сөюдән. Максат бердән булып торса әгәр, бер-береңне бәхетле итүдән, шунда гына таңнар бергә атар. Күзләр күзне назлар, килер язлар. Язмыш бергә юллар, юлга ятар. Куллар кулда һәр чак булырлар. Тапкан ярлар тиң пар булсын берүк, җанны җанга бергә кушарлык. Канатларны канатларга куеп, дөньяга мен бергә кочарлык. Шунда гына таңнар бергә атар. Күзләр күзне назлар, килер язлар. Язмыш бергә юллар, юлга ятар. Куллар кулда һәр чак булырлар. Сүйсінмәс, мәңгі китмәс әлі. Бәхеткә сәң шайқап түкмәсәң, Ходай биргән мәхәббәтеңне саклап, чит якларга тезеп чүкмәсәң, шунда гына таңнар бергә атар. Күзләр күзне назлар, килер язлар. Язмыш бергә юллар, юлга ятар. Куллар кулда һәр чак булырлар. Шунда гына таңнар бергә атар. Күзләр күзне назлар, килер язлар. Язмыш бергә юллар, юлга ятар. Куллар кулда һәр чак булырлар. Язмыш бергә юллар, юлга ятар. Куллар кулда һәр чак булырлар. Куллар кулда һәр чак булырлар. Иң матур җырлар һәм популяр җырчылар тупланган музыкаль бейеклек тапшыру ахырына да якынлашты. Резидентларыбыз фикерләрен җиткердем, премьера белән таныштырдым, хәзер инде сау булашсам да була. Киләсе очрашуларга кадәр һәрберегезгә уңышлы атналар теләп, мин Ранил Нуриев сезнең белән сау булашам. Бик тиздән күрешербез. Пока.